Хуаллахул халикул бариул мусаввиру лахул асмаул хусна. Ва нашхаду анна сайидана ва набиина Мухаммад абдуллахи ва расулу. Субхана ва тааля безгә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә иң беренче көннәрдән үк, исламның иң беренче көннәрдән үк мусульманнарның кардәшлекне игълан итте. Башка аятта әйтә, Аллаһ Субхана ва Тааля әйтә, Иннамал муъминуна ихва. Чынлыкта муъминнәр кардәшләрдер. Ягъни кан кардәшлектән караганда да көчлерәк кардәшлек. Аңа да дәлилләр бар. Чөнки кайбер чакта без әгәр дә безнең туганнарыбыз, әйтик, мәсәлән, бөтенләй атеистлар икән, Аят буенча нәрсә? Без аларга буйсынырга тиеш түгелбез. Без аларны өндәргә тиешбез, әлбәттә, әйме? Алар өчен борчылырга тиешбез. Ләкин аларның дәрәҗәсе безнең каршында инде мусульманнарныкы кебек түгел. Һәм җәмәгать пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән, мусульманнар ди кирпичләр шикелле. Кирпич. Бер-берсен ныгытып торалар. Кирпичләрне карасаң, әйме? Бер кирпич нәрсә инде ул, әйме? Әгәр дә кирпичләрне дөрес түгел, болай өеп кенә куйсаң нәрсә ул? Ишелә дә куя, каменщиклар әйтерләр, әйме? Ләкин әгәр дә дөрес иттереп җыеп куйсаң, дөрес иттереп арасына цемент салсаң, бу нык ныклы була, әйме? Димәк, ислам дине, ислам җәмгыяте шушы кирпичләр арасында булган цементка карап нык булаймы? Шушы кирпичләрнең бер-берсенә якын булуына карап, бу бина нык була. Әгәр дә тишекләре зур булса, ташлары төрле булса, яисә мәсәлән раствор салмасак, нәрсә була? Ислам загиф була. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи вәсәлләм янында шушы аятка таянып яшәгән мусульманнар көчле булып, инде зур-зур дәүләтләрне кырдылар, зур-зур мәдәниятне барлыкка китергәннәр. Җәмәгать һәм менә шушы кардәшлекнең хаклары бар икән. Һәм э, төрле-төрле галимнәр Бу хакларны төрлечә аңлатып, кем 8 хак бар ди, кем 10 хак бар ди, төрле-төрле. Хаклар бик күп. Ягъни мусульманнар арасында хаклар бик күп. Хак нәрсә ул? Хак нәрсә ул? Мәҗбүрият. Шулай бит? Ягъни минем, мәсәлән, аңлар өчен, әйме? Минем әтием, әнием каршымда Бурычым бар, минем әти-әниемнең миңа караганда хаклары бар. Шулай бит? Әгәр дә мин аларның хакларын үтәмим икән, кыямәт көнендә мин моның өчен җавап бирәчәкмен. Хак дигән әйбер, әйме? Менә шушы сүз белән без мусульманнар арасында хаклар бар, аларны алар бик күп, без бүген өчне Өч, өч хак турында сөйләшәбез алай бирсә. Чөнки кызганычка каршы бу хаклар бик ачык булсалар да, бәлки сез аларны бөтенесен, бөтенегез, бөтенесен ишеткәнегез бар, белгәнегез бар, ләкин кызганычка каршы шушы хаклар бүгенге көндә бик э, начар үтәлә. Беренче хак, без бүген сөйли торган, алар күбрәк инде, әйме? Беренче хак дога. Бер мусульман икенче мусульманның догасына хакы бар. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям кат-кат, кат-кат хәдисләрдә, төрле хәдисләрдә безгә шушы догалар турында аңлаткан. Бер мусульман икенче мусульман өчен дога кылган вакытта аның артында фәрештә Амин дип әйтә. Амин дип әйткәч, димәк була, һәм сиңа да шулай ук булсын. Бер мусульман икенче мусульман өчен ул күрмәгәндә, белмәгәндә дога кылса, ул дога мустаҗаб дигән. Мустаҗаб дигән сүз нәрсә? Кабул була торган дога. Ягъни бер-беребез өчен мин үзем өчен дога кылсам, я Раббым, миңа шушы проблеманы чишәргә насыйп ит дип мин дога кылдым. Бер төрле минем өчен Илдар абый дога кылды, шундый ук доганы, я Раббым, Фәрит кардәшемә шушы проблеманы чишәргә насыйп ит дигән вакытта ул проблема, ул дога кабул була. Аллаһ Тәгалә аның догасын кабул итеп, минем проблемаларны чишә. Шуның өчен, әлбәттә, дога кылу бер-беребезгә хакыбыз, шулай бит? Аллаһ субхана ва тааля монда шундый механизм куйды. Шулай бит? Киресенчә түгел, әйме? Иң көчле дога кеше үзен өчен кылган дога. Алай әйтмәде, әйме? Кардәш, бер кардәш икенче кардәше өчен кылган дога көчле дигән. Ягъни шундый механизм бар. Димәк, ул бу механизмга без сезнең белән мусульман буларак буйсынырга тиешбез. Бу кызганычка каршы онытыла, җәмәгать. Бер бер галим әйткән, сәҗдәдә бер сәҗдәдә 70 кардәшем өчен дога кылам ди. Шулай булган. Без кайбер чакта инде нидән ни генә килгән вакытта смс каемы, все, Кеше больницада үлергә ята, шул вакытта гына искә төшерәбез. Ә башка мәсьәләләр бит бар. Аның баласы бар, әйме? Баласы тыңлыймы, юкмы? Аның акчасы юк, аның тегесе, аның машинасы ватылып тора һәм башка. Без алар өчен, кардәшләребез өчен даими рәвештә дога кылырга тиешбез. Бу аларның, кардәшләребезнең хакы. Икенче хак кардәшләребезнең ярдәмгә хак. Ягъни мусульманнар бер-берсеннән ярдәмгә хаклы, ягъни э, без аларга бурычлы, бер-беребезгә ярдәм итәргә бурычлы. Кашан, әйме, кашан? Монда инде әлбәттә, әлбәттә, алар сораганчыга кадәр. Ягъни кардәшләребез бездән ярдәм сораганчыга кадәр без аларга ярдәм итәргә тиешбез. Беләсез, без бу бу минбәрдән сөйләгән бар бу вакыйганы. Бер сәхабәнең өенә хатыны өйдә кардәше килә. Мусульман кардәше ишеккә шакый да, хатыны ача, өйдәме ди? Өйдә түгел. Бу мусульман кардәш кереп китә өенә, акчасын ала да һәм китә. Бу өйнең хуясы өйгә кайткач, хатыны әйтә, синең бу кардәшең кергән иде, ди. Болай эшләде, сине сорады, керде, акчаларны тегеннән алды да китте, ди. Бу мусульман кардәш, сахаба утырып җылый башлады. Хатыны сорый, нигә җылыйсың, ди. Кайтарырдыр бит. Мин ди җылыйм, кардәшемнең ихтыяҗ булган, ә мин аны сизмәдем, ул монда килеп үзе алырга мәҗбүр булды ди. Мин аны сизәргә тиеш идем ди. Мин аны белергә тиеш идем, аның ихтыяҗ бар икәнлеген. Сизмәдем. Мин начар дуст икән ди. Ягъни бу иң зур дәрәҗә инде, әйме? Аннан соң икенче дәрәҗә нинди? Э, Имам Газали рахматуллахи алейхи үзенең китабында моны тәфсирли. Әгәр дә синең ди ихтыяҗың булса ди, кардәшеңә, дустыңа килеп әйт ди. Ул сиңа ярдәм итсә, яхшы, ярдәм итмәсә ди, Ягъни, син сорагач ярдәм итте, име? Алла шөкер. Сорадым, ярдәм итте. Ләкин син сорагач ул ярдәм итмәсә ди, син аны тагын бер тапкыр сора ди. Бәлки ул ишетмәгәндер, бәлки ул аңламагандыр. Икенче мәртәбә сора, әгәр дә аннан соң ярдәм итмәсә, инна лиллахи ва инна иләйхи раҗиун әйт диген. Э, мәет булды бу. Кардәш мәет. Ягъни ул вакытта да ярдәм итмәсә инде, Аллаһ Тәгалә аны терелтсен дигән шундый мәгънәдә дога кыл. Аллаһ Тәгалә аны терелтсен. Әле бусы да кардәш, әйме? Әле бусы да кардәш булып кала. Үлек булса да, кардәшебез булып кала. Ләкин инде әгәр дә инде бөтенләй зыян китерә торган кеше булса, инде болар кардәшләр түгел инде безгә. Һәм икенче сорау җәмәгать Нәрсә белән ярдәм итәргә? Үткән җомгада гына, әйме? Үткән җомгада гына сөйләштек. Хәтта киңәш тә ярдәм, шулай бит? Кайбер чакта киңәш акчадан да кыйммәтлерәк. Шундый очраклар була. Ләкин акча да кирәк бит кешеләргә. Кайбер кардәшләребез бик мохтаҗ булырга мөмкин, әйме? Аларга ярдәм кирәк булырга мөмкин. Һәм шуның турында шулай ук өч дәрәҗә турында әйтелә. Ничек мусульман кардәшләр бер-берсенә мусульман дуслар дип әйтик, әйме? Дуслар бер-берсенә нинди дәрәҗәдә ярдәм итәргә мөмкиннәр? Иң түбәне. Үзеңнең артык булган акчалардан күпмедер ярдәм итсәң кардәшеңә, бу ди әйтә була, хезмәтчегә ярдәм иткән шикелле була. Хезмәтчегә. Артык, акча артык. Кесә тулы. Менә монда кардәшем бар, аның ихтыяҗ бар, аның Баласы чирли, аның тегесе-бусы, аның машинасы ватылып тора һәм башка, әзрәк кенә артыгын бирәм дип, бу хезмәтчегә ярдәм иткән шикелле була. Әгәр дә син ди үзеңнең кардәшеңне үзең кебек күрсәң, ул чиракта бу чын дуслык була. Ягъни бу инде чын дуслык дәрәҗәсе. Кайчан син ничек үзеңне күрәсең, Минем гаиләм бар, аны ашатырга кирәк, шулаймы? Минем кардәшнем гаиләсе бар, аны ашатырга кирәк, ләкин юк, әйме? Мәсәлән, э, эше юк, эшне югалтты, яисә мәсәлән, вафат булды кардәшем. Гаиләсе калды бит, бер кая да китмәде. Кем аны ашатырга тиеш? Дәүләт? Дусты, әйме? Менә кайчан син үзеңнең кардәшеңне үзеңне кебек күрәсең, менә бу чын кардәшлек ди. Өченчесе инде, инде ансы иң бөек, ансын шулай ук беләбез сезнең белән. Ва юсируна аля анфусихим валау кана бихим хасаса. Алар ди, үзләренең кардәшләренең ихтыяҗларын үзләренекенә караганда өстенрәк күрәләр, хәтта үзләре моңа мохтаҗ булсалар да. Моңа да бик күп мисаллар булган, әйме? Кайчан кеше үзе мохтаҗ, акчасы юк, ләкин кардәшенең ихтыяҗы зуррагын күреп, аңа ярдәм иткән мисаллар да шулай ук бик күп булган. Димәк, кайчан сораганчыга кадәр күпме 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 булдырабыз, әйме? Артыгын бирсәк, бер төрле була. Үзебезне кебек карасак, бу да кардәш, бу кардәшлек, чын кардәшлек. Инде кайбер чакта үзебездән күбрәк күрергә мөмкинбез. Бу да кардәшлек. Аллаһ Раббыбыз барыбызны да ныгытып куйсын. Димәк, бу булды икенче хак. Беренче хак нинди? Дога. Икенче хак ярдәм. Өченче хак без бүген сөйли торган өченче хак кардәшеңне яклау. Ягъни кардәшебез мәзлум булырга мөмкин. Аңа зыян килергә мөмкин. Акча белән түгел, төрле-төрле зыян килергә мөмкин. Ягъни кемдер аны кыса, кемдер аңа золым күрсәтә һәм башка. Моның турында пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән, кем ди мәзлумның, ягъни нахакка хаксыз э, кимсетелгән кешенең эше буенча бара ди, Аллаһ Тәгалә аның аякларын кыямәт көнендә Сират күперендә нык кылачак ди. Бу Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи әйткән вәгъдә. Әгәр дә без әле монда кардәшләр турында сүз бармый, гомумән карыйбыз бер кеше, бер кешене нахакка кимсетәләр, мәзлум итәләр, без аңа ярдәм итәргә чыктык, Әйме? Мәсәлән, юристларыбыз, әйме? Я мәсәлән, башка төрле, әйме? Ниндидер теге көчле кардәшебез бар, әйме? Анда кемдер урамда кемнедер кыйный, әйме? Тик тиккә. Көчле кардәшебез бар, әйме? Каратист. Менә кем шуның белән чыкты ди, аның аякларын Аллаһ Тәгалә Сират күперендә ныгытачак. Ә инде мусульман кардәшләребез турында инде әлбәттә. Әгәр дә кардәшебез мәзлум икән, аны сакларга кирәк. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән, бу бик авыр хадис, аңларга кирәк аны. Аннан соң уйларсыз, шуның өчен ахырына калдырдым. Әгәр дә бер җирдә кешене мәзлум итәләр ди, сез анда тормагыз ди. Чөнки Аллаһның газабы торган кешеләргә дә килергә мөмкин. Бер нәрсә эшләми. Ягъни кемнедер нахаккакка, ягъни хаксыз мәзлүм итәләр икән, без анда торсак, Аллаһның ачуы безгә дә төшә. Ә инде без әгәр дә ярдәм итсәк, шул чиракта Аллаһ субхана ва тааля аякларыбызны Сират күперен үткән вакытта нык кылачак. Раббыбыз Аллаһ барыбызга насыйп итсен. Димәк, өч хакны бүген өйрәндек. Әйтәм, кардәшләребез, башка хаклар да бар. Өч, өчне генә өйрәндек. Дога. Дога әз кылабыз бер-беребезгә. Матди ярдәм мин гел сөйләмим инде, әйме? Ни өчен сөйләмим? Чөнки бүгенге көндә без сезнең белән көнбатыш культурасына сеңдек, кереп киттек. Көнбатыш культурасы нәрсә? Миңа күбрәк булсын, әйме? Көнбатыш культурасы мин яшәсәм, калганнарның хәлләре миңа мөһим түгел. Көнбатыш культурасы. Безнең культура нинди? Шуларны әйттем. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаху тамамлыйбыз. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям әйткән: Аллаһ субхана ва тааля шушы дөньяда кеше кайбер кешеләргә беркетеп куя башкаларның ихтыяҗларын башкаларның ихтыяҗларын беркетеп куя. Һәм алар аларны үтиләр, әгәр дә бу кешеләрнең ихтыяҗларын үтәүдән арсалар, Аллаһ Тәгалә бу бу ихтыяҗны үтәүне башкаларга беркетеп куя. Аңлата алдыммы? Ягъни Аллаһ Субхана ва Тааляның шундый кешеләр бар. Мәсәлән, Фәрит абый. Фәрит абыйга Аллаһ Тааля кемнеңдер ихтыяҗларын беркетеп куйды. Күрше әбинең, тегенең, моның, фәлән, әйме? Бу кардәшебезнең ихтыяҗларын беркетеп куйды. Һәм ул шуларны үтәргә тиеш. Ягъни моның белән Аллаһ субхана ва тәгалә бәрәкәт бирә, моның белән Аллаһ Тәгалә аны ярата. Ләкин әгәр дә Фәрит абый шушы кешеләрнең ихтыяҗларын, кешеләрнең хаҗәтләрен эшләүдән, үтәүдән арса икән, димәк, Аллаһ Тәгалә бу ихтыяҗларны башка кешегә бирә. Беркетеп куя. Ягъни Фәрит абый монда просто ул аннан алына, башка кешегә бирелә. Шуның өчен без, әгәр дә безгә нәрсәдер бирелде икән, кешеләрнең хаклары, кардәшләребезнең хаклары, без аларны җиренә җиткереп моңа тотынырга тиешбез. Шулай иттереп, без менә бу көнбатыш мәдәниятенә, көнбатыш эгоизм культурасына каршы торабыз. Шулай иттереп, мусульманнар көчле булалар. Шулай иттереп, мусульман җәмгыяте көчле була. Шулай иттереп, ислам үсә. Шундый юл белән генә була. Хаза валлахи тауфик, альхамдулилла бисаваб. Раббана зидна ильма нафиа ва ризка тайиба ва амаль мутакаббаля.